Bu dunyoda kishilik yozmishi ko'zga ko'rinmas zot, alla ustimizda yuzishi iloh qo'li kabi qonun bilan idora etilami? Har holda kishining hatto o'z ixtiyorinda qo'lda tuta olmavi haq. Bizning bilan bo'luvingni tiling. Gats. Meni o'tira yozgandan so'ng o'zingni do'stlarcha tutgan bo'lasan. Sen ne tilaysan? Barisında qilishlar hal etsin. Yaxshi. Ishlarni kuch bilan joyga solib menga ishing qaytdi. Griffith! Negina bo'lsa-da tilaganimni olurman. Sening shul qadar takabbur bo'luvingdan qisosim kelar. Birinchi berilish. Griffith! O'lg'a degina tugul ekan. Bu qilishim bilan qurishni da yara olar edim. Lekin u har sug'idan jingil qocha. O'zining tarqalishini gil bir qo'li bilangina tuta. Ol buyuk sug'ishchi. Tilasang, kurashni sinratlangancha to'xtatib tura olamiz. Og'zingni yop. Jingam, hech shiksiz ustun chiqam. Tezroq, kuchliroq. Bu malay tan Griffith'ga qarshi chiqqan. Bir aytganni anglamaydi. O'tir ana. Korkus, to'xta. Narsa? Bu Griffithning amri. Qimashaulamag'iz. Men uni o'tiram. Ket. Sen qachon yetakchi bo'lib qo'yding ali, Korkus? Griffith amrlari hech shiksiz o'talarga tegish. Elakdan. Bitti. So'g'ish ravishing ishadi. Dushmaningni yengish uchun barisini hazirsan. Tek men qilishingdan tushmay bir ne ishlay olmaysan. Narsa deysang, to'xtatik deysang men qarshi tugul. Ko'p siylashganingni jinim siymay. Mana narsa deyim men senga. So'g'ishda ovozing shushilay qo'llanilirga tegish.
Гриффит! Гриффитні жерге йығуларын бірінші көрем. Қаныңның тәме ұшыймы? Бір қойшанда мұндай затлы езге соққаның болмағандыр. Бұлдырды! Сен меңа шәп сыладың. Ләкин шуның белән тәмамлыйк. Жеңілуіңні таны, юқса иң башыңны сындырырга мәҗбүр булам. Миңа барыбер. Ләғнәт түшкірі! Әфәрин! Менә бу безнең Гриффит! Әфәрин, Гриффит! Сиңа тиңнәр юк! Малай яктыгы! Кыяфәтең ойыныш күренә! Астыңа тыштыңмы? Гриффит? Хәзер син минеке. Шынмы? Хәзергедән башлап ул лочыннар рәтендә. Сәйер. Гриффитнең мондый яхшы сүзләр әйткәне юк иде. Бер кемгә дә. Лачыннарны сугыш кырында Газраил дип атаганнар. Бәрелешләрдән ныктырганнары өчен. Алар өчен кайгырасыбыз юк. Алар Мидланд армиясының бүлендеге генә, моннан тыш яуланган кешеләр туп азыгы гына. Шулай да алар патша ышанычына лайык һәм көчкә ия булсалар, абруй, намус һәм горурлыгыбызны югалтачакбыз. Чыннан да. Күрәселәрем килми шуларны. Мин җиңелдем. Тулайым. Көлке бит бу. Ул ихлас сөйләшә һәм баласыман илмая. Тик иң башымны сындырды. Икеләнмәде дә. Курчакның кулын үзгән кебек. Нәләт. Кем соң ул? Син аны чынлап та үтерәчәксеңме, Коркус? Соңга мизгелдә астыңа җибәрмә. Без монда җидәү. Ул сезгә дә ошамый дидегез бит. Онытмагыз, ул Данны үтерде. Тик ул шул хәтле көчле дә, оста да, өстәвенә Гриффит. Борчылма. Без аны көтмәгәндә тотып алырбыз. Өстәвенә ул яраланган, селкенә дә алмас. Гәүдәсен урманда ташлагач, Гриффитны егет качкан дип инандырырбыз. Бу адам актыклары гына кыенлык тудырмаячак. Син беренче. Тагын минме? Бер дә үзең бармыйсың. Туктагыз. Каска? Яраланган килештә ул барыгыздан да остарак. Карарбыз әле. Шатырыңа кайт, Коркус. Ник яклыйсың син аны Каска? Белдем, аның белән 2 төн үткәрдең. Аңа карата хисләрең булуында шик юк. Тагын бер ишетсәм, башыңны кисеп атам. Син нәрсә? Уйнап әйттеме иш? Мин сиңа икеләтә бурычлы ахрысы. Мин сиңа рәхмәт әйтергә тиеш. Ялгышасың. Мин Гриффитның буйрыгын үтәдем. Югыйсә, синдә эшем юк.
Беренче сугышта үләрсең дип өметләнәм. Калкулык өстендә дошманнарыбызның 2000 хәрбие урнашкан. Вазифабыз калкулык артында сакланган азык-төлек һәм башка кирәк-яракларны яндыру. Дошман төнге һөҗүм очрагына калкулыкның алдын ныгыткан булса кирәк. Стратегия мондай. Без калкулыкны әйләнгән кыяфәттә елга буйлап марш белән үтәчәкбез. Шуннан алар көтмәгәндә арттан һөҗүм итеп карыйбыз. Һәм моңа ирешкәч, бирегә иң кыска юл белән гаскәрләр арасыннан кайтачакбыз. Гаскәрләре арасыннан. Ярдәм булачакмы? Юк, төнге һөҗүм өчен хәрби төркем китерү кыйбатка төшә диделәр. Тышкак тәреләр. Артыбызны саклаучы Гац булачак. Сиңа өметләнәм. Син иптәшләреңә качарга булышачаксың һәм дошманның йөзләгән атлы гаскәрен урман аралыгында тоткарлаячаксың. Булдырырсыңмы? Әмердер бит бу. Әмер. Малайның осталыгын тикшерергә тели. Мескен бала, ул аннан тере килеш чыга алмас. Юк. Гриффит мондый мөһим эшне осталыкны сынау өчен генә бирмәс иде. Гриффит чыннан да аңлашана. Хәзер миңа аны үтерәсе дә булмаячак. Без елга юлыннан киттек. Яр буеннан түгел. Һәр хәлдә дошман без кинәт һөҗүм итү өчен монда ягымга каршы барырбыз дип уйламаячак. Шуның өстенә бу давыл бар тавышыбызны басачак. Аннары арттан һөҗүм ясаганда без җил уңаена янгын чыгарачакбыз. Ул һәммәсен җентекләп үлчәгән. Салкындасың. Шушындай төндә каравылчы булырга язган бит, ә? Бүреләр дә бүген тышка чыкмас. Ә без басып торабыз. Дошман? Ник бу яктан килеп чыкты алар? Дошман һөҗүме! Дошман һөҗүме! Яндырыгыз. Алар дарыны яндырды. Тоткарланмагыз. Бер талпынуда бәреп чыгыгыз. Орлап барыгыз. Китәбез. Янарал!
Көчле җил янгынны штабка китерә. Каһар, кавалерияны алгы сафларга. Штабыбыз яугирләр тарафыннан тармар ителгәндә, тылда утыру рыцарьлар өчен хурлык. Искиткеч. Моңарчы мондай эффектив һөҗүмдә катнашканым юк иде әле. Хәзер барысы миннән тора. Кит моннан. Яхшы. Ярыгыз миңа. Әйдә, артта калмагыз. Булдырдың, Гриффит. Алар ким дигәндә бер айга эләктеләр. Әле дә бурычымның үтисе бар. Гафу. Каралы, әдәпсез. Югалтулар бармы? Күп түгел. Яхшы. Артыбызны саклаучыга шөкер. Дошман безгә якыная алмады. Ул бер үзе авыр кавалерияны хәл итте. Урман аралыгында бит бу. Шын сәлкеш ул. Рикерт, Гац кайда? Ул мине алга җибәрде. Ул әле дә исән дип өметләнәм. Кайтыр вакыт җитте. Каһар. Бетте баш. Гриффит, Атлан. Кирегә. Артларыннан! нигә кире кайттың? Сөйләшмә. Телеңне тешләрсең. Яхшы түгел бу. Без бер атта икәү, тотачаклар. Тотын. Әнә урман чите. Әзерлән. Тарал. Нәрсә? Ат! Кирегә, кирегә! Ни дисәң дә, Гац шәп сугышты бүген. Гриффит ялгышмаган. Ул чыннан да баһадир. Сүз уңайыннан. Гацны күргән кеше юкмы? Яшенә карамастан, Гриффит бөек җитәкче сыйфатларына ия. Калганнар да аңа тулай ышана. Моннан тыш шартларны яхшы бәяли. Хәл иткеч һөҗүмне дә ничек оештырасын белә. Ул гади генә яучылар җитәкчесе түгел. Гац әфәнде, Нишлисең? Башыңны җилләтәсе иттеңме? ярдәмегез өчен рәхмәт. Мин сез булганга гына кытылдым. Мин Рикерт, мин сезгә бик сокланам. Моңарчы сезнең кебек шәп сугышчыны күргәнем юк иде. Гриффит әфәндедән кала. Мин бары тик бурычымны гына үтәдем. Миңа рәхмәт әйтергә сәбәп юк. Барыбыз да шуны ук эшләдек. Хәер. Бу турыда бәхәсләшеп тормыйм. Ярый, әйдә безнең белән. Каһармансыз бәйрәм тулы түгел. Нәрсә? Өлешчә бу сине сәламләү мәҗлесе дә.
Минем андый нәрсә сораганым булмады. Нишлисең? Тимә миңа. Уялма! Җибәр мине. Эй, менә ул! Төшер мине син, атаң башлы мәлгун. Мин Пиппин! Син. Эчеп куй! Иптәшләр, әйдәгез, яңа дустыбыз хөрмәтенә эчик. Егет икәнсең яшти. Искитәрлек. Дошман һөҗүменә каршы тора алдың бит, малай. Бер үзең калгач та. Гриффит синдә бер дә икеләнмәде. Син кызу канлы, ләкин арабызда син булганда безгә тынышрак. Күңел ачы гайда яшти. Ләгънәт. Looking back, the morning comes to find your face in your grass. Take the moonlight, by the tail to any side, just shedding. What is there? It's just the same. What it's trying your crown. I'm spanning my grass, walking back so when my grass you're fading. I'm waiting so long. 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 I'm waiting. Киләсе серия. Бу дөньяда бүтән кайтарып булмый торган мизгелләр бар. Кичерү эзләп, кеше газапланып һәм вакытын файдалана алмый калып, язмыш тарафыннан гаебен капларга дучар була. Йөрәкне күбрәк нәрсә җафалый? Хәтернең яшерен пишмакларындагы кайгымы, хәтернең читендә булган кайгымы? Илаһ кулы.